Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. 8 август җомга киченә булган атна информацион программасын башлыйбыз. Узган көннәр алып килгән вакыйгалар безнең иҗат төркеме әзерләгән материалларда урын алыр. Алар хакында кыскача. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Кукмара, Саба, Тләче районнарында булды. Төзелеш яшәешнең үзе сыман бер дә тынып тормый. Безнең иҗат төркеме районда төзелүче яңа объектлар белән танышты. Махсус хәрби операция зонасында хезмәт вазифаларын үтәгәндә һәлак булган якташыбыз Ойсаф Айдар улы Галиев истәлегенә көрәш ярышлары булып үтте. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән 3нче көн Саба муниципаль районына килде. Төп максаты авыл хуҗалыгы эшләре барышы белән танышу, федераль һәм республика программаларының тормышка ашырылышын карау. Аның белән бергә Татарстан Республикасы фән һәм мәгариф министры Илсур Хадиуллин, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җәббәровлар да бар иде. Саба җирендә Татарстан рәисен Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнеханов һәм районның төрле тармак җитәкчеләре каршы алды. Иңлек республика рәисе Иске Икшермә авылында урнашкан кадет интернет мәктәбе базасында җәйге чорда балаларның ялын оештыручы кояшка сәламәтләндерү лагере эшчәнлеге белән танышты. Балалар катнашында мастер-классларны карады. Алга таба Рөстәм Миңнехановка кадет мәктәбе укучылары хәрби патриотик ярышларда ирешкән уңышлары турында сөйләде. Мы защищаем честь Республики Татарстан на военно-спортивных соревнованиях. В нашей школе также проходит республиканская военно-спортивная игра «Алга» на базе нашей школы. Все достойны защищать свою честь, и также мы занимаем топ-3 положений в этих соревнованиях. Бүгенге көндә биредә дроннар һәм аларга запас частьләр ясау буенча өстәмә белем бирү түгәрәге эшләп килә. Здравствуйте. Эти дроны называются TGI, они служат для фото и видеосъемки, очень сильно подходят для новичков, ведь они очень легкие в управлении. Этот дрон Autel тоже служит для фото и видеосъемки, также к нему можно прикреплять выбрасыватель, который используется на СВО. Кадетлар укытучылары белән бергә махсус хәрби операциядә көрәшүче солдатларга ярдәмгә ныклап дроннар ясау белән мәшгуль. Менә шушындый тагын бер дроныбыз, бу безнең инде СВОдагы егетләребезгә тоже булышлык итә торган. Без менә монда тагып җибәрәбез төрле элементлар. Бу инде шортлагыч элементлар гына түгел, егетләргә суда кертеп була, ашарга да кертеп була. Моның белән инде бу бик кирәкле әйберләр. Менә шушындый сбрасник дип атала. Егетләр тоже шулай ук принтердан печатать итәләр аны. Безнең бу 7-8 километрга оча торган. Но безнең ретрансляторлар бар, егетләр ераккаракта бара ала инде. Безнең инде 3D принтер, әлеге моментта ул эшләп утыра. Менә шушындый запчасть килеп чыгачак безнең. Бу инде дроннарга кирәкле запас частьләр, менә шулай иттереп ясап утыра. Безнең исәптә тагын бер нәмәне алып куй инде. Монысы менә дроннарга кирәк булган запчастьлар безнең СВОдагы егетләрнең запросы буенча нәрсә кирәк, шуны ясыйбыз. Безнең инде беренче уңышларыбыз да бар. Менә бу безнең Зарница военно-патриотик ярышта, Зарницада безнең егетләребез беренче урынны алдылар. Ярты ел гына шөгыльләнүгә карамастан, бик зур уңыш инде бу республика күләмендә беренче урын алды. Рөстәм Миңнеханов махсус күзлек киеп дронның очышын күзәтте. Шулай ук аңа дронның каршылыклар аша идарә ителүен дә тәкъдим иттеләр. Аннары республика башлыгы кадет интернет мәктәбен балаларга белем бирү, ял итүне оештыру шартларын карады. Республикада бүгенге көндә урып җыю, терлекләргә азык запасы туплау, ит, сөт җитештерү эшләре дәвам итә. Районның бу юнәлешендәге эш барышын ул Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгы мисалында танышты. Хуҗалык белән күп еллардан бирле Зөфәр Мөхәммәтшин җитәкчелек итә. Хуҗалыкта 2113 баш терлек асрыйлар. Шулар эчендә 850 баш савым сыеры бар. Алардан көнгә 32 тонна сөт савып алына. 2913 гектар авыл хуҗалыгы җирләре, аларда иген һәм терлек азыгы үстерелә, 71 кеше хезмәт куя. Бүгенге көндә хуҗалык яңа тораклар төзи, тирес саклау өчен заманча лагуналар, яңа сенаж чокырлары сала. Республика рәисенең тармак җитәкчеләре белән үткәргән киңәшмәдә Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җәббаров әлеге хуҗалыкта һәм районда баручы авыл хуҗалыгы эшләренә уңай бәя бирде. Техникаларны яңарту мәсьәләсе барлыгын әйтте. Агростартап катнашу буенча менә заявка бар иде, заявка 10 миллионов булды. Тагын развитиена яңа фирма хуҗалык бар, кооперативлар буенча тоже бик шөгыльләнәләр развитие буенча. Бу аңлашылу бар районда, в принципе, команда көчле. Безнең белән взаимодействие максимальный. Шуңа күрә шулай киләчәктә дә эшләргә. Алга таба Рөстәм Миңнеханов хуҗалык җитәкчеләре, белгечләр сорауларына җавап бирде.
Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов 3-нче көн Теләче районында да булды. Рөстәм Миңнеханов Теләче муниципаль районы башлыгы Айрат Фатхуллин һәм Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров белән берлектә авыл хуҗалыгы эшләренең барышы белән танышты. Аннары җаваплылыгы шикләнгән Август Теләче ширкәте базасына урнашкан ашлык чистарту һәм киптерү заводы биләмәсенә килде. На сегодняшний день это самый современный семенной завод в Республике Татарстан с фотосепарацией. Основная у него особенность данного завода то, что мы можем распределять семена по фракциям. Мелкие, средние, крупные. Шулай ук завод хезмәткәрләре, игенче механизаторлар, авыл хуҗалыгы предприятиеләре җитәкчеләре, авыл җирлекләре башлыклары һәм эшмәкәрләр белән очрашып сөйләште. Теләче районында җитештерелә торган авыл хуҗалыгы һәм сәнәгать товарлары күргәзмәсен кызыксынып карады. Әлеге товарларны җитештерүчеләр белән аралашты. Шулай ук махсус хәрби операциядә катнашучы егетләр һәм аларның гаиләсе белән дә күреште. Монсы инде Рауил бер әнинең малайлары Рәдиф, алар Олымиша җегетләре колхозда, тракторда, комбайнда эшләп йөргән җирдә мобилизация белән китте. Ришат Ахмеджанов Теләче җегете шулай ук бойны белән заниматься итте. Җитәкчеләр катнашында үткәрелгән киңәшмәдә Теләче муниципаль районы башлыгы Айрат Фатхуллин бүгенге көн эш вазгыяте турында сөйләде. Бүген уборка барышы буенча инде безнең 23 мең гектарда, шуның 8 мең гектары 35% уборка бүген эшләнелде. 52 комбайн эшли район буенча. Уңыш әйбәтчә, Аллага шөкер, 39 ситнер бүгенге көндә инде. Шуңа күрә кыска вакытларда җыеп эшләргә, хәзерге вакытта шулай чәчүгә әзерлек бара. Бөтен ашламалар алу, җирне эшкәртү шуңа күрә проблемалар юк. Бөтен субсидиялар авыл хуҗалыгы министрлыгына менә Марат Азашка сезгә шәхсән инде шушы ярдәмнәр өчен бик рәхмәт. Әңгәмә барышында район башлыгы республика рәисенә Теләче районы үзәк бистәсендә гомер итүче социалистик хезмәт герое Гөлбикә апа Кәримова турында язылган китапны бүләк итте. Китапта Гөлбикә апаның үз куллары белән матур теләкләр язылган иде. Сез аңа минем зур рәхмәтемне җиткерегез, диде Рөстәм Миңнеханов һәм район халкына уңышлар теләде. Уңышлар. Рәхмәт. Җыеп алырга, дөньялар тынычлансын дип, Худайдан сылыйк. Суга бөтенесе ярдәм итәләр. Ярдәм итәргә, гаиләләренә ярдәм итәргә. Теләче районына яңа прокурор билгеләнде. Суглова Елена Ивановна агымдагы елның февраль аенда Теләче районы прокуроры урынбасары итеп тәгаенләнә. 28 июльдә генераль прокурор приказы белән Теләче муниципаль районы прокуроры итеп билгеләнә. Чарада Татарстан Республикасы прокуроры Альберт Суяргулов, муниципаль район башлыгы Айрат Фатхуллин, Орча районара тикшерү бүлеге җитәкчесе Динар Хаҗиев, Россия Федерациясе Эчке эшләр министрлыгының Теләче бүлеге җитәкчесе, полиция подполковнигы Илнар Зиннатуллин, Соба һәм Теләче районнары буенча янгын күзәтчелеге буенча дәүләт инспекторы Ленар Хакимуллин һәм прокурор ярдәмчесе Ирина Шәвалиева катнашты. Юстицияның кеше киңәшчесе Елена Ивановнаның тәрҗемәи хәленә килсәк, ул 1966 елда Казан шәһәрендә туган. Хезмәт юлын 1995 елда Казан шәһәренең авиатөзелеш районы прокуратурасында башлый. Биредә ул 2009 елга кадәр хезмәт куя. 1998 һәм 2003 елларда читтән торып Казан социаль юридик институтында белем ала. 2017 елда федераль дәүләт хезмәтенә алынып, Казан шәһәре Совет районы прокуроры ярдәмчесе, 2018 елда өлкән ярдәмчесе, 2019 елда Алексеевск районы прокуроры урынбасары. 10 август төзүчеләр көне 1955 елның 6 сентябрендә кабул ителгән СССР Югары Советы Президиумы указы нигезендә август аеның 2 якшәмбесе төзүчеләр көне дип игълан ителә. Төзүче ул безнең илдә элек-электән киң таралган һәм хөрмәтле һөнәр кешесе. Аның хезмәте халыкның матди һәм мәдәни тормыш күләмен күтәрүдә мөһим роль уйный. Дөнья икътисадының тотрыксыз булган мәлләрендә дә төзелеш индустриясын күтәрү, район үзәгендә һәм авылларда социаль объектлар, юллар, күперләр, торак йортлар төзү дәвам итә. Киләсе хәбәребез төзүчеләр яныннан әзерләнде. Байлар Сабасының Тынычлык урамында урнашкан әлеге биек матур йорт төзелеше эшләре 2024 елның гыйнвар аенда башлана. Көннәр суыты җибәргәч, отделканың качествосы булмаганга күрә әзрәк замораживать текстура икән. Нара апрельдә килеп яңадан эшли башладык инде. Бүгенге көндә төзелеш эшләре төгәлләнү ягында. Казан шәһәреннән килгән клининг компаниясе җыештыру эшләре белән шөгыльләнә. Eski площадка резинкалар, нарсон, тасып следерларны шәбитрәсеп калды. Булай без уйлаучы инде, тагын бер аратнадан Алла бирсә битеп чыгарбыз дип.
Газ су кергән, унитаз, раковина газ плитәләре куелган, стеналар абойланган, идәнгә линолеум җәелгән. Фатирлар бик уңайлы, йорт яңа проект буенча эшләнгән. Үйнең бер подъезд беткәч, 80 сантиметр аска төшеп, менә шушы рельефка җайлаштырылып эшләнгән проект. Илдус Газизов төзелеш өлкәсендә инде күптәннән эшли. Ул 1979 елда төзелеш техникумын тәмамлый. 1981 елдан бирле ул төзелештә. Башта Шәмәрдәндә ИМСО да эшләдем. Аннан соң Арафта организациясында, монда Сабада объектларында инде менә ахырдан Акташ организациясында. Төзүчеләргә иң мөһиме менә сәламәтлек теләре. Сәламәт булса, менә кеше сәламәт эшкә килә бит инде. Мин теге производитель работ булгач, теге кеше белән эшлибез бит инде. Кеше авыртмаса, ул эшкә дә аның карашы икенче. Кеше барсына да менә сәламәтлек теләре. Семьяларында һәрберсенә иминлек, семьяларында тынычлык булып, менә шулай итеп бергә күңелле эшләргә. Безнең коллектив бик дус, тату. Менә безнең күп кешеләр бит инде Казаннан килеп эшли. Алар белән дә күп еллар инде бергә эшли торган апалар бар, олы апалар да эшлиләр. Алар да менә яратып эшли. Алар бит инде араларында пенсиясендәгеләр дә бар. Кеше яратып эшләмәсә, үз эшен, ул өйдә утырыр, пенсиясын алып. Әлеге йорт төзелешенә килгәндә биредә 1, 2, 3 бүлмәле 36 фатир бар. Саба районы башлыгы Рәис Миңнеханов инициативасы белән Тынычлык урамы 20-нче йорт адресы буенча урнашкан объектның 4 фатиры махсус хәрби операциядагы мөмкинлекләре шикләнгән ветераннар өчен җайлаштырып эшләнгән. Аларның ишекләре киңрәк, инвалид коляскасы белән кергәндә дә җайлы, юыну бүлмәләре дә махсуслаштырылган. Яңа йортта интернет, домофон, подъездда кыш көне суык булмасын өчен җылыткычлар куелган. Коридорлар да шушы урамдагы башка йортларга караганда иркенрәк итеп эшләнгән. Янында гына балалар өчен уен мәйданчыклары булдырылган. Подъезд каршында утырып тору өчен эскәмияләр дә куелачак. 5-7 август көннәрендә Оникс мәгариф үзәгендә заманча инициативалы укытучылар форумы булып узды. 3нче елын узучы әлеге форумны илебезнең төрле төбәкләрендә эшләүче укытучылар, илебез мәгарифен үстерүгә зур өлеш кертүче галим остазлар көтеп алалар. Кунакчыл Саба төбәге быел форумда катнашучы 250 делегатны кабул итте. 5 август көнне заманча инициативалы укытучылар форумын ачу тантанасы булды. Форумда катнашучыларны иң элек Саба районы башлыгы Рәис Миңнеханов сәламләде һәм һәркемне нәтиҗәле хезмәттәшлеккә чакырды. Оникс мәгариф үзәге җитәкчесе Лейла Мөбәрәкшина форум программасы белән таныштырды. Безнең инде бу форум 3нче мәртәбә бит инде. Беренчесе мартта булган иде. 3нче ел, былтыр менә августта булды. Былтыр инде 200-гә якын кеше иде. 32 регион России в том числе. Быелны безнең заявка үтте 400 артык кеше. Килергә инде, киләбез дип 250 кеше. Вообще проведение форума стало доброй традицией. В августе второй год уже проходит. Здесь собираются самые активные, самые инициативные педагоги, которым важно, что происходит в системе образования, какие новшества происходят. В общем, вообще цель данного форума – это активное взаимодействие педагогов для дальнейшего плодотворного сотрудничества. Форумның максатларына килгәндә, Россия Федерациясының төрле регионнарындагы педагогларның тыгыз хезмәттәшлегенә ирешү, мәгариф лидерларының фикерләре һәм эшчәнлеге белән танышу, нәтиҗәле укыту эшчәнлегенә ирешергә ярдәм итәчәк инструментлар һәм алымнарны үзләштерү. Катнашучыларның географиясе бик киң һәм төрле иде. Лаеш районы укытучылары без Сабадагы үзгәрешләрне кызыксынып күзәтәбез, үрнәк алабыз һәм өйрәнәбез диләр. Сүз уңаеннан Лаешның 2нче урта мәктәбе директоры Зөлфия Газизуллина районыбызның югары Утар авылыннан. Үзебезнең төркемгә кердек. Управление группасына. Безгә инде шул кызыклы, чөнки шул юнәлештә эшләгәчтән шул төркемне без үзебезгә сайладык һәм инде шул өлкәдә безгә кызыклы булыр дип уйлыйм. Образованиедә күп яңалыклар кертелә. Шул яңалыклар белән өйрәнергә һәм укытучыларга шуны җиткерергә.
Аннары алдагы көннәрдә чыгыш ясаячак, мастер-класслар үткәрәчәк спикерлар һәм аларның программалары белән танышу булды. Иң беренче сүз Мәскәү педагогика университет доценты Лариса Соломатинага бирелде. Ул башлангыч сыйныфларда матур һәм дөрес язу буенча хезмәтләр авторы. Әлеге форумда икенче тапкыр катнашам һәм шуның белән үземне бик бәхетле хис итәм дип белдерде. Гостеприимное руководство этого поселка, и которое организует такой замечательный форум всероссийский, на который собираются действительно инициативные современные учителя. То есть нет равнодушных здесь учителей. Я здесь уже второй раз. Я по образованию учитель начальных классов. Работаю сейчас в Москве, но окончила Мордовский педагогический государственный институт имени просветителя известного Макара Евсеева. Вот. И начала свой путь, конечно, с практики, то есть с учителя начальной школы. Ну, а потом, уже защитив кандидатскую диссертацию, вот, пришла работать в Московский педагогический государственный университет, который известен всем как Институт имени Ленина в прошлом. Вот. И стала уже преподавателем вуза. А начинала свой путь с учителя практика, учитель начальной школы. Моя непосредственная работа очень научно-педагогическая, она разнообразная. Почему? Мы работаем со студентами, это будущие учителя начальной школы. Мы работаем на курсах переподготовки, на которые к нам приходят юристы, экономисты, кто захотел там в 40-50 лет сменить свою профессию, и они приходят, мы их тоже готовим стать учителями начальной школы, то есть они получают второе такое, высшее образование, такую переподготовку. Вот. И, конечно, с детьми начальной школы на факультете начального образования мы тоже непосредственно работаем. Я являюсь лектором известного общества знания, и в рамках работы вот этой большой такой ассоциации, общества такого знания, я не только провожу лекции, федеральные разные лектории для учителей, родителей, но и непосредственно работаем с детьми начальной школы. То есть я выезжаю в московские школы, в московские только, и провожу, к примеру, мастер-классы по каллиграфии для учеников начальной школы. То есть такая вот практика. Недавно, совсем 23 мая 2025 года, я проводила с детьми одной школы в Крылатском урок по Кириллу и Мефодию ко Дню славянской письменности. Вот. Поэтому у нас работа с разными возрастными категориями. Это и студенты, и учителя наши на переподготовке. Вот. Те, кто хочет поменять свою профессию, мы с ними работаем. А также мы работаем непосредственно с учениками и начальной школы. Вот такая у нас интересная, разнообразная работа в МПГУ. А наш институт детства, он объединяет два факультета. Факультет начального образования и дефектологический факультет. И это все институт детства как структурное подразделение МПГУ. Шулай ук башка спикерлар да форумга ныклы әзерлек белән килгәннәр. Алар эшчәнлекләре, программалары белән төрле формада таныштырдылар. Лилия Акмалова, мәсәлән, Алабугада эшләп килүче Адымнар мәктәбенең математик укытучысы, күп педагогик бәйгеләр җиңүчесе һәм грантлар иясе. Хәерле көн, мин бу форумда булуыма бик шатмын. Икенче тапкыр катнашам. Бу елны мине спикер буларак чакырдылар. Шуңа күрә әзрәк каушыйм. Чыгышымны бик кызыклы итеп ясыйсы килгән иде. Без мәктәп эчендә дә бик аралашабыз укытучылар белән. Үзебезнең шәһәрдә дәген математика укытучылары оешмасы бар. Аралашабыз, бер-беребезгә идеялар сөйлибез, уртаклашабыз. Шулай ук Россия буенча да укытучылар белән Сириуста, Сочида бик яратам шунда стажировкалар үтәргә һәм анда төрле төбәкләрдән килгән укытучылар белән аралашырга. Форумда катнашучылар 4 юнәлешкә бүленеп эшләделәр. Логопед, нейропедагог, психолог һәм башлангыч сыйныфлар укытучылары, гуманитар фәннәр, табигый һәм төгәл фәннәр укытучылары һәм җитәкчеләр. Алар беренче көндә үк командалар булып тупланып өлгергәннәр иде. Форумның 3 көнендә катнашучылар өчен нәтиҗәле булды. Форум эшчәнлегеннән тыш аларга Сабар районының матур, истәлекле урыннары өчен экскурсия оештырылды. Ял сәгатьләре дә файдалы һәм күңелле үтте. Форум ахырында катнашучыларга заманча инициативалы укытучыларның бөтен Россия форумы сертификатлары һәм дипломнары тапшырылды. Җәйге каникул дәвамында районда ял һәм сәламәтләндерү, мәктәп яны ял һәм хезмәт лагерьлары эшли. Балаларга аларда рәхәтләнеп ял итү, уеннарда, спорт ярышларында үз көчләрен сынау, бәйрәм кичәләрдә катнашу мөмкинлеге тудырыла.
Икшермәдәге Кояшкай лагерында шушы көннәрдә оста саба сменасы үз эшен төгәлләде. Биредә 21 көн дәвамында 75 бала ял иткән. Исеменнән күренгәнчә, балалар бу сменада төрле һөнәр осталыкларына күнекмәләр алганнар. Аларга районның балалар иҗат үзәге укытучылары кул эшләре буенча түгәрәкләр оештырган. Моннан тыш төрле урыннарга экскурсияләргә дә чыкканнар. Названиесе безнең оста саба була. Смена безнең башланды 17 июльнең 6 августына кадәр була. Бүген соңгы көн булып чыга. Дискотекалар бик күңелле үтәләр безнең. Мастер-класслар, анда плетение из бисера, термомозаика белән эшлиләр, аквамозаика, робототехника, спорт булалар, волейбол, футбол, баскетбол шунда. Агачлардан әйбер ясыйлар. Поездкаларга балаларны алып бирдек. Веревочный паркка бардык, катокка бардык. Иннополиска, Казанга барып кайтып балалар белән Лесозда булдык. Кичә тагын барып кайттык Сабага. Балалар да смена дәвамында үзләре өчен бик зур позитив эмоцияләр алган. Киләсе елга да лагерьга килү теләкләрен белдерделәр. Мероприятиялар, дискотекаларда оештыралар. Безгә күңелле монда ошый бу лагерьда. Икенче елга тагын киләбез дип торабыз. Лагерьдә ял итәргә теләк белдерүче балалар күп. Алар өчен тору шартлары уңайлы, ялны оештыруда бик яхшы куелган. Остазлары креатив, үзләре дә бик актив. Бу җәйдә районда эшләүче барлык төр лагерьләрдә 1000нән артык бала ял итә. 2 август һава десант гаскәрләре көне. Әлеге уңайдан Теләшенең җиңү аллеясында тантаналы чара булып үтте. Десантчыларны Теләче муниципаль район башлыгы Айрат Фатхуллин, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хаҗипов, һава десант гаскәрләренең район оешмасы җитәкчесе Ирек Исмәгыйлов тәбрикләде. Хөрмәтле дуслар, хезмәттәшләр, сезнең белән кабат очрашуга бик шатмын. Бүген табигать тарафыннан шундай матур көн, температура, кояш, якты, җылы, рәхәт һәм инде ул безнең десант гаскәрләре, һава десант гаскәрләре көнне туры килә дип әйтсәм, һич тә ялгыш булмас. Инде бу майданга килгәндә Айрат Гыйлманович әйтеп китте. Ул район халкының яраткан бер урынына әйләнеп бара. Монда очрашалар, киңәшәшәләр, сөйләшәләр, кичләрен балалар да йөри, әниләр монда, башкалар. Миңа калса алга таба дәвам итү кирәк дип әйтәсем килә. Монда менә ясап куйган урыннар бар. Әле безнең башка төрле гаскәрләрдә хезмәт иткәннәр, уйланып йөрүчеләр бар. Алла бирсә, алга таба бу булыр дигән шушындый фикердә калам. Нәрсә әйтәсем килә, 95 ел һава десанты гаскәрләренә тарих буенча бик зур сан булмаса да, кеше гомере өчен шактый зур сан, шулай бит. Бу вакыт içində бу гаскәр, аның оештыручысы, илебез тарихында аны саклауда хәлиткеч роль уйнаганнар. Бүген дә ул шулай булып кала. Менә бер генә мисал китереп китәм. Махсус хәрби операция вакытында Часофьярда аны алганда десант гаскәрләре хәлиткеч роль уйнадылар. Һәр вакыт шулай булды һәм һәр вакыт шулай булып калачак. Хөрмәтле дуслар, мин сезне чын күңелдән шушы очрашу белән, бер-берегезнең аралашу белән, бүгенге улы бәйрәм белән котлыйм. Гаскәрләрнең ВДВның 100 еллыгында бергәләп каршыларга язсын, исән саулык һәммәбездә. Һәм инде сүзне яңаклап, менә сезне каршылап торган бу зыныкларга тукталып әйтәсем килә. Никто, кроме нас. Моннан да көчле итеп әйтеп булмый инде. Бездән башка беркем дә булдыра алмый. Һәм ВДВ это мужество, честь и отвага. Молодцы! Бәйрәм белән, дуслар! Шараны талантлы фермер Тәбриз Галимбәковның патриотик җырлары бизәде. Актив тормыш яшәү рәвеше алып барган ветеран десантчыларга муниципаль район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Азактан бер төркем десантчыларыбыз Әфганстанда хәрби бурычын үтәгәндә батырларча һәлак булган десантчы Янбулат авылы тумасы Мингали Ногмановның каберен зиярат кылдылар, чәчәкләр салдылар, аның якты рухына дуга багышладылар. Иләбәр авылының Сабан туе мәйданында Украина җирендә бара торган махсус хәрби операция вакытында һәлак булган Галиев Ойсаф Айдар улының якты истәлегенә багышланган татарча көрәш ярышлары булып узды. 3нче ел рәттән уздырылучы әлеге турнирның дәрәҗәсе елдан-ел арта бара. Ярышларда сөлге тоткан көрәшче малайлардан башлап спорт мастерлары да бил алышты.
Арабыздан мәңгелеккә китеп, үзләрен сагындырып яшәүче иптәш, дус туганнарыбызны онытмыйбыз. Алар турында еш искә алып сөйлибез. Төрле спорт ярышлары, бәйгеләр, турнирлар үткәрәбез. Иләбәр авылы егете Айсаф Айдар улы Галиев исемен ишетүгә, горур шибәр полиция капитаны күз алдына килеп баса. Соба районы эчке эшләр бүлегенең паспорт өстәле начальнигы булып эшләде ул. Ил язмышы хәл ителгән чорда Украина җирендә бара торган махсус хәрби операциягә аны да үз вазифаларын үтәргә чакырдылар. Ул китте, әмма дошман мәкерле һәм явыз булып чыкты. Айсаф арабызга исән-имин килеш кайта алмады. Алар берничә хезмәттәше белән батырларча һәлак булдылар. Менә 3нче ел рәттән инде Иләбәр авылы Сабан туе мәйданында Айзат Галиев истәлегенә татарча көрәш ярышлары үткәрелә. Аның быелгысына 6 районнан 57 спортчы килде. Ярышларның ачылыш тантанасын изге дуга белән Мөдәррис Гыймранов ачып җибәрде. Үзеннән соң матур эшләр калдырып, сагындырырлык итеп киткәннәрнең якын дуслары аларны бер кайчанда онытмый дибез. Айсаф Галиевның иң якын дусты, игенче хуҗалыгы җитәкчесе Алмаз Зарипов бу көрәшләрне алга таба да үткәрербез ди. Айсаф минем дустым, якын дустым, күршем, авылның асыл җегетләренең берсе. Һәр вакытта да авыл тормышы өчен актив тормыш рәвеш алып барып, авыл тормышын яктыртып, инде ул кирәк вакытта гармунчы, кирәк вакытта спортсмен, көрәшче, чаңгычы, яхшы әти, яхшы ул һәр вакытта да үз сүзен төгәл әйтүче, инде полиция хезмәткәрләре арасында үз дәрәҗәсен, абруен булдырган җегет. Шушы Айсаф дустыбызның 3нче ел рәттән үткәрелә торган көрәш турнирында бүгенге көндә ачып җибәрәбез. Инде бүтән катнашкан һәм инде безнең спонсорлык иткән җегетләребез, инде безнең район хакимияте башлыгы, шулай ук инде яшьлек спорт бүлеге, Измаул җирлеге һәм инде шушы җирлектән чыккан шушында хезмәт куючы җегетләребезнең тырышлыгы белән шушы турнир оешып килә. Алга таба да бу турнирлар дәвамлы булсын. Аннары сөз Илнур Куддусовка бирелде. Айсаф та инде бәләкәйдән көрәш белән шөгыльләнеп, республика дәрәҗәсендәге турнирларда күп кенә беренче, икенче урыннар алып, алдынгы урыннар алып, Сабаның көрәшен алга чыгарды. Инде көрәш кенә түгел, лыжа, чаңгы ярышларында катнашып, анда да бик матур гына яратып шөгыльләнә иде. Инде беренчеләрдән махсус хәрби операция башлангач, беренчеләрдән булып инде республикадан безнең полиция хезмәткәрләрен анда үз вазифаларын, үзләренең эшләрендә вазифаларын үткәрергә безнең командировкаларга җибәрә башладылар. Айсаф та инде ике уйламыйча менә шу командировкага барырга булды. Инде әйтергә кирәк, тормышны бик ярата иде, үзенең гаиләсе бар иде. Берсеннән берсе матур ике баласы үсеп килә бүгенге көндә. Инде киләчәктә дә без инде үзебезнең махсус хәрби операциядә катнаша торган егетләребез исән-сау кайтсын дип уйлыйбыз инде. Аларга шул гына теләк, исән-сау гына кайтсыннар. Айсаф Айдар улы үзе хезмәт иткән Саба районы эчке эшләр бүлегендә дә аны онытмыйлар. Аның истәлегенә үткәрелә торган турнирларда иптәшләре бердәм катнаша. Безнең действительно спортсмен малай көрәште, әтисе дә, туганнары да көрәштеләр, һәм көрәшәләр дә инде. Тырыш малай булды, эшендә җиренә җиткереп эшләде. Инде Казанский юридический институт битергәннән соң аңа эшләргә туры килде Теләче районында. Аннан соң инде Сабага кайтты. Ике районда эшләгәндә дә бик әйбәт кенә эшләп килде. Бөтен спорт мероприятиеләрендә катнашты. Чаңгымы, йөгерүме, атумы, самбомы, дзюдомы. Шул бик әйбәт тырыш җегет. Спортсменнарга килгәндә һәрберегезгә дә инде матур көрәш алымнары, иңәммәгез, матур гына көрәшегез. Сәним булды. Рәхмәт бик зур. Әлеге турнир ел сайын үтә торган бик дәвамлы турнирга әйләнсен дип теләп калыйк. Чөнки дуслар булганда гына без һәр вакытта да бердәм булабыз. Менә Айсафның үзенең ярдәмендә генә әйтеп бетерсез. Инде һәрберебез монда басып торган кешеләрдә аның белән эшләгән дәврдә шул вакытта инде элеккерәк заманга кайтып мәктәп яшендә көрәшкән вакытларны исәпләсәң дә ул һәр вакытта кеше буларак та зур ярдәмче иде. Менә әлеге егетләрне үзебезнең җирлегебездә дә хәзер шактый гына егетләр батырларча һәлак булдылар. Аларның рухын без, аларның даннарын бер кайчандагы онытмаска тиеш. Инде шушындый турнирлар, инде шушындый мәҗлесләр, шулай ук елда без аларны искә алабыз Коръән ашларында. Аларны бер кайчанда онытмыйча, киләчәк буынга да аларның батырлыкларын тапшырырга насыйп булсын.
Көрәшчеләр берсе икенчесен уздырып, дусларча мөнәсәбәттә матур чиста көрәш алымнары күрсәттеләр. Хөкемдарлар гадел эш итте. Чиста Женялы Фазылжан Ильшат. Яшүсмерләр арасында Риназ Гарипов, Илшат Ибрахимов, олылар арасында Рамил Хамидуллин, Булат Ахмадуллин, Ришат Губайдуллин, Илшат Идиятов, Дилёз Закиров, Айзат Самигуллиннар үз үлчәү категорияларында беренче урыннарны яуладылар. Җиңүчеләргә иганәчеләр тарафыннан бүләкләр тапшырылды. Көрәшчеләр дә, аларны күзәтергә килгән тамашачылар да бу ярышлардан бик канәгать таралды. Алга таба да оештырсыннар иде диделәр алар. Көрәш мәйданында җыр яңгырый. Аны тыңлаган саен тыңлыйсы килә. Игенче хуҗалыгы җитәкчесе Алмаз Зарипов башкаруындагы әлеге җырны күктәгеләр дә күзәтеп тыңлап торалар сыман. Узган шимбәдә Саба Арена спорт мәктәбендә махсус хәрби операция ветераннары һәм анда катнашучылар арасында Татарстан Республикасы Рәисе спорт кубогына өстәл теннисы буенча республика чарасы булып үтте. Турнирны ачу махсус хәрби операциядә һәлак булган Саба һәм Теләче районы егетләрен шушы җыр белән искә алудан башланды. Алар илебез азатлыгы, тыныч тормыш өчен рәхимсез кан коешта башларын салган чын геройлар. Аларның даны мәңгелек. Чарага килгән һәр ветеран бу вакытта үзләренең бергә хезмәт иткән дусларын искә алгандыр мөгаен. Россия һәм Татарстан гимннары яңгыраганда да алар илебез өчен горурлану һәм аны яклау хисе кичерделәр. Чараны ачу тантанасында Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов барлык катнашучыларны сәламләде. Барысына да тыныч тормышта үзләрен табып, күңелләрен чөрмичә, якыннары янәшәсендә тулы канлы тормыш белән яшәүләрен теләде. Бүген көндә аларга дәүләт тарафыннан шактый чаралар каралган, тоже алар инде уку йортларына да керү мөмкинчелекләре бар, белемнәрен дә күтәрергә, шунысын да әйтергә кирәк. Инде бүген көндә кадр резерв дигән әйберебез бар, анда алар катнашырга мөмкинчелекләре бар. Башына да безнең инде шул мәгънәсендә сәламәтлек телибез аларга. Алар күп нәрсәләр кичергән кешеләр, күп югалтуларга дучар булган иптәшләрен инде югалтырга туры килә. Сугыш югалтусыз гына булмый. Инде шунысын теләрлек, бу безнең махсус хәрби операция инде Россия Федерациясе үзенең максатларына ирешеп, тиз арада бетүен теләрлек. Шулай ук биредә ватанны саклаучылар махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итү дәүләт фондының Татарстан Республикасы филиалы җитәкчесе Гүзәл Удачина, Татарстан Республикасы спорт министры урынбасары вазифаларын башкаручы Елена Фролова, Саба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов һәм башка рәсми затлар катнашты. Поддержка наших ребят, которые сегодня выполняют свой воинский долг на линии боевого соприкосновения. Ну и, конечно, нельзя забывать тех ребят, которые сегодня заканчивают участие в специальной военной операции, достаточно тяжелыми ранениями возвращаются домой. И вот этим нашим ветеранам как никогда нужна вот эта поддержка, понимание, признание вот их вклада в нашу общую победу, которую они сделали. Для этого решением президента нашей страны был создан Государственный фонд «Защитники Отечества». И мы работаем вот на всей территории Российской Федерации и на всей территории Республики Татарстан. В третий год уже как, да? И наша главная задача, вот в каждом муниципальном районе есть свой социальный координатор фонда. Это сотрудники, которые принимают на персональное сопровождение каждого ветерана, который у нас сегодня возвращается домой. Именно вот такая адресная, с каждым
проработка, с каждым нашим проработка вопросов, тех проблем, с которыми он сталкивается по возвращению домой. Многие ребята возвращаются с ранениями. Соответственно, нужна медицинская реабилитация, психологическая реабилитация, социальная реабилитация. Спорт төрләре буенча бу ярышларның беренче этабы Әлмәт шәһәрендә үткән. Анда ветераннар йөзүдә үзләрен сынаган. Бүгенге турнирда Татарстанның 25 районы һәм шәһәрләреннән 40тан артык спорт сөюче катнашты. Уеннар 2 залда, 10 өстәлдә алып барылды. Спортчылар исә сәламәтлекләре буенча категорияләргә бүленеп уйнады. Алар өстәл теннисы ярышларында зур теләк белән үзара көч сынаштылар. Бер-берсе белән аралаштылар. Җиңү, җиңелү алар өчен мөһим түгел. Кеше арасында йөреп, үзләренең кирәк булуларын тою бу егетләр өчен зур күңел күтәренкелеге бирде. Ярышларны оештыруның төп максаты да аларны һәм аларның гаиләләрен тыныч тормыш шартларында җәмәгать эшләренә, спорт белән шөгыльләнүгә тартуга, сәламәтлекләрен ныгытуга юнәлдерелгән. Саба командасын районыбызның махсус хәрби операция ветераннары Иштуганнан Флорид Мавлютов, Бойлар Сабасыннан Илдус Рафиков, Азат Габдуллиннар тәкъдим итте. Азат Саба егете, махсус хәрби операциядә контракт белән хезмәт иткән. 2023 елда контракт вакыты тулгач кайту бәхетенә ирешә. Хәзерге вакытта эшкә урнашып, гаилә корып, матур гына гомер кичерә. Малай үстерәләр. 19 елда альтернативный служба урынына киттем. 2 елга дип. 2 елымны служить иттем. Тагын 1 елга калырга булдым контрактка. Тагын 1 елга подпись иттем. И җәйкән инде бу июнь-июльләр. И шуннан яңа ел килеп җитте. Яңа елдан соң безгә әйттеләр җәй насыл дип. 2022-дә 22-нең яңа елдан соң. Шу яңа елларның бәйрәмнәрен алып тәгән. Февраль башларында без уже кузгалдык. Шунда табайны Украинага табарак. Тёткинда булдык. Тёткина тагын Воробьевка дигән авылларда булдык. Яннан соң безнекеләр чыкты даган. Мин икенче партия белән Харьковский направлениегә киттек. Поселок Веселыйда. Шунда бер ай шул авылны тоттык. Үзебезгә киттереп инде. Аннан соң бер ай шунда булдык тагын. Безне чыгарып җибәрделәр уже Россиягә инде. Бер айдан соң. Теннисны без Сабагра колледжында укыгачтын, без Закирҗан Минимович өйрәтте инде безне уйнарга. Шу, эштән килә дип. Шул колледжда иттек инде. Уйнаган бар. Бойлар Сабасыннан 5 бала атасы Илдус Рафиков сугышка үз теләге белән китә. Берничә мәртәбә каты яралана. Шөкер, хәзерге вакытта ул инде үз өендә. Тәнендә калган тимер кыйпылчыклары үзләрен сиздереп торса да, тыныч тормышның кадерен белеп яши. 22 елның 29 сентябрында доброволец булып Сабадан шеп киттем мен. Минем китү Тамбов өлкәсеннән киттек, Татарстаннан булмады инде ул вакытта. Шулай итеп Тамбов өлкәсеннән контрактны без Ростовской областьта подписать итеп, 8 ноябрьдә уже нигә Украинага кирип киттек. Мен анда ел ярым булдым инде. Безнең основной ул вакытта Бахмутское направление, бик авыр көчле сугышның самый кызган направлениесе ул вакытта. Безнең рейсыбызга бик зур рәхмәт, что шушындый турнир оештырган өчен ул ветераннарга, менә сугыштан кайткан кешеләргә бик кирәк. Аларга шушы нидән чыгарга, үзләрне шушы дөньяда кеше итеп, хис итеп аерым рәхмәтле шушындый оештырганга. Иштуганнан Флорид Мавлютов районда махсус хәрби операция ветераннары җәмгыяте вәкиле. Ул үзе дә берничә хәрби конфликтта катнашучы. Шул исәптән махсус хәрби операциядә дә. Анда каты яраланып, бүгенге көндә тылда хезмәт итә. Спасибо организации, что такой большой праздник делают для всех ветеранов боевых действий СВОшников, что они все не отказались, все прибыли. Молодцы, спасибо, из больших городов приехали. Раньше тоже участвовал, только в школе играли, как в парте, книжками. А потом я тренировался уже в
У нас в клубе теннисный стол есть. Я купил для этой сетки, ракетицы, чтобы дети играли. И нет, я вот вечерком тоже хожу с сыном, играем в теннис. Значит, тәҗрибә бар, опыт есть. Да, опыт есть. Игры. Опыт есть. Здесь тоже. Первая партия он чемпион играл. Я с ним проиграл. Вторую партию выиграл. Вот третью еще раз проиграл. Главное не выигрыш, а главное участие. Саба районында махсус хәрби операция ветераннарына ярдәм итүне оештыру эше Әлфия Мәүлитовага йөкләнгән. Аның да тормыш иптәше мобилизацияләнеп бүгенге көндә сугышта. Шуңа да биредә катнашучы ветераннарның да нинди күңел кичерешләре белән яшәгәнен ул яхшы белә. Эшкә урнашканнары эшләрендә эшлиләр. Урнашып бетмәгәннәре дә бар, аларның сәбәпләре төрле. Безнең ветераннарга льготлар бар. Эшкә урнаштыру буенча безнең ветераннар белән Работа России эш алып бара. Аларда һәрберсе исәптә эшләр тәкъдим ителә. Спорт уеннарына аларны чакырып калабыз бит инде. Уйнатасы килә. Кеше арасына чыгарып сәламәтлекләрендә ныгыту өстендә эшләнелә. Аның буенча безнең спорт районның спорт бүлеге эш алып бара. Ветераннар сәламәтлекләренең нинди булуына да карамастан өстәл теннисын күңелләрен биреп уйнадылар. Биредә көндәшлек дигән хис бөтенләй дә булмады. Аларны бердәмлек бәйли. В сентябре 22 года, заключил контракт с Министерством обороны. Привет всем, кто меня видит. Пацаны, берегите себя. Вот, по истечению контракта и по превышению возраста был демобилизован в январе 23 года. В настоящее время проживаю в городе Елабуга. Активно участвую в ветеранском движении. Чувствуется, что и поддержка, и все остальное. Все приходят, нас не забывают. Подарочки утешительные, тоже все остальное. Есть чем заняться СВОшникам, те, кто уволились. Сейчас прораб, также по строительству своя фирма. Работаем по стройке, да. Да, всю жизнь занимался спортом, и это все азарт. Я азартный человек в плане спорта. Мне это все интересно, так что готов всегда выступать. Контрактник с 19 года на Дальнем Востоке служил. В самом начале приступил с учений, потом СВО, уволился в июне, в конце июня. Домой приехал в сентябре. В школьные годы все играли в настольный теннис, и тут после того, как вернулся с ранением домой, и фонд защитника Отечества мне предложил поучаствовать в таких мероприятиях. Я уже не первый раз участвую в них. Для меня это, так сказать, такая отдушина, которая помогает не опускать руки, вдохновляться. В общем, как говорится, мы на линии боевого соприкосновения были там героями. На нас молодежь пальцем показывала, гордилась. И придя с фронта, как говорится, нельзя опускать руки, держаться мужественно. И мы всегда будем примером для нашей молодежи. Спорт меня только вдохновляет. В крайнем случае, именно настольный теннис меня очень сильно вдохновляет. Мне нравится эта игра. Здесь хорошее общение, ребята, судьи всегда приятно встречают. Всегда рад приехать. Даже если я проиграл, ничего в этом страшного нет. Если мы проиграли, как говорится, главное участие, большие победы начинаются с маленьких поражений. Служил по контракту в 23 году. Пошел по контракту служить. Был на Херсонском направлении, в Крынках, под Крынками. Попал под минометный обстрел, было ранение. К сожалению, ногу спасти не удалось. Была ампутация ноги. Восстановился очень быстро. У меня стимул, у меня 4 детей, мне надо вперед и вперед, вперед и вперед. Как мне там? Все, я быстро встал на ноги, быстро научился протезированию, даже уже протез заменил. То есть живу полноценной жизнью. Татарстан Республикасы рәисе спорт кубогына үткән өстәл теннисы ярышларында җиңүне төрле категорияда Орча, Балык бистәсе, Казан, Кукмара уенчылары яулады. Алга таба нарт уены һәм кул көрәше буенча ярышлар Казан һәм Ярчаллы шәһәрләрендә үтәчәк. Республика күләм бу чараның икенче финал этабы август ахыры сентябрь ае башларына планлаштырылган. 9 август физкультурчылар көне. Ул Совет чорыннан мирас булып калган күп санлы бәйрәмнәребезнең берсе булып санала һәм 1939 елдан башлап билгеләп үтелә. Спортчылар, тренерлар, физкультура укытучылары, шушы тармакта хезмәт куючылар, кыскасы физик культураны, спортны, сәламәт яшәү рәвешен яратучылар аны үз бәйрәмнәре итеп саныйлар. Безнең районда спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Агымдагы атна башында районыбыз спортчылары Олимп стадионында
очрашты. Спорт чарасын оештыручылар быел программага үзгәрешләр дә керткән. Спорт бәйрәменә Казан шәһәреннән Урам паркының экстремаль спорт төрләре буенча иң оста спортчылары да килде. Елның физкультурачылар көнен бер төрлерәк үткәрәйек. Быел бераз үзгәрттеребрәк үткәрергә булдык дип әйтергә кирәк. Әзрәк менә республикада, Рәсәй күләмендә, дөнья күләмендә булган экстремаль спорт төрләрен Саба халкына күрсәтергә һәм инде аны алга таба үзебездә развивать итәргә дип әйтәсе килә. Быел площадкалар күбәсендә барлыкка киләчәк, яңа яшьләр үзәге барлыкка киләчәк Сабабызда. Республика һәм Рәсәй күләмендә танылу тапкан экстремаль спорт төрләрен районыбыз халкына күрсәтү максатыннан профессионаллар махсус велосипедларда һәм скейтбордларда мастер-класслар күрсәтте. Я катаюсь на скейтборде, и моя цель – это классно провести Урам-тур, потому что я еще и организатор. Мы проводим серию мастер-классов по разным видам экстремального спорта, по паркуру, воркауту. И вот один из видов спорта – это скейтбординг. И на самом деле про него я могу очень много рассказывать, потому что недавно этот вид деятельности стал олимпийским видом спорта, начав свою историю с улицы, с изобретений самих ребят, которые очень хотели кататься на скейте. Катался по 12 часов в день, и меня ничего не смущало, и поэтому я быстро учился каким-то базовым движением и смог через пару лет поехать в путешествие от Казани до Иннополиса на скейтборде. Я проехал тогда 40 метров за 7 часов, и было здорово. Спорт ярышлары өчен бай программа тәкъдим ителде. Мәйданның төрле почмакларында старт алган ярышларда райондашларыбыз көч сынашты. Гер күтәрү, йөгерү, эстафета, турник, җирдән этенү һәм башка бик күп ярышларның җиңүчеләре ачыкланды. Бүгенге чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Ял көннәрегез күңелле, файдалы үтсен. Бер-беребезне яклап, саклап яшик. Сау булыгыз.